Республика билемесендә 2020 елның 26 мартыннан җәмәгать урыннарында булганда берничә чикләү гамәлдә, шуларның берсе су коену урыннарына кагыла. Быел коену сезонын ачу вакыты традицион рәвештә 1 июньнән түгел, 1 июльгә күчерелде. Роспотребнадзор белгечләре фикеренчә, кешеләр күпләп җыела торган урыннарда, шул исәптән пляжларда җыелу эпидемиологик хәлнең начарлануына китерергә мөмкин. Шуңа күрә пляжларга бару әлегә шикләнгән. Бүген көндә Искезәй бистәсендәге шәһәр пляжы территориясендә төзү, монтаж эшләре дәвам итә. Су коену урыны рәсми ачылмаса да, әлеге урында су коену очраклары бар. Бирегә балалар да килә. Пляж территориясендә техника эшләй, төзүчеләр электр челтәрләрен, төзекләндерү элементларын урнаштыру буенча эшләр алып баралар. Төзелеш урынында булу аеруча балалар тормышы һәм сәламәтлеге өчен куркыныч. Наступило лето, период самых длительных. Җәй каникуллар чоры бу балалар ялы өчен кулай вакыт. Ата-аналар балаларын сулыкларда ныклы контрольдә тотсын. Янгын чыга торган урыннарга җибәрмәсен. Ачык тәрәзә балконнарга чыкмасын, юлда игътибарлы булсын иде. Балаларыгыз белән утырып, нәрсә ярамаганлыгын сөйләшсәгез иде, ди Александр Чапков. Су коену урынын ачу турында карар эпидемиологик хәл торышыннан чыгып, һәм билгеле чикләүләрне саклаган хәлдә генә кабул ителәчәк. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.